Аллаһ Раббыбыз үзенең китабында безгә гыйлемнең бик аз гына бирелгәнлеге турында әйтеп китә. Ләкин шушы аз гына гыйлем бирелүенә карамастан, без күрәбез инде кешелек тарихыннан 20-21 гасырларда технологияләр бик нык алга китте, бик нык э, алга шундый зур сикереш булды. Менә шушы әле 21 гасыр башында гына әле нулевой еллар дип әйтәләр бит инде. Шул 20 21 гасырның башында гына әле берәр кешедә кәрәзле телефон күрү ул гаҗәпләндерә иде. Хәзерге көндә мәктәп баласының кесәсендә йөргән смартфоны күп кенә компьютерлардан көчлерәк булуы сиңа берничек тә тәэсир итми, сине берничек тә гаҗәпләндерми. Бу Инде яшьләр аңлый инде шушы гаджетлар бик нык мобильләште. Шул смартфон, смартфон аркылы гына кеше дөньяның икенче почмагындагы кеше белән элемтәгә керә ала. Шуның аркылы сата, ала, килешүләр төзи. Хәтта газетасында, газетасында шуннан гына укый. Бу әйберләр, әлбәттә, инде бер яклап кешенең тормышын җиңеләйтте. Ләкин икенче яктан социаль челтәрләр күбәеп китеп, шушы интернет битләрендә һәрбер кеше үзенең аккаунтларын, сәхифәләрен булдырды һәм күпчелек вакытта менә шундый гадәти э, тере сөйләшүне, тере аралашуны виртуальга алыштырды. Күп кенә кешеләр үзенең шушы э, электрон сәхифәләрендә, үзенең электрон битләрендә үзенең һәр адымын инде киң җәмәгатьчелеккә фаш итеп тора. Нәрсә ашаганын, бүген кая барганын, иртәгә кая барачагын, Э, бөтен әйберен, бөтен адымын менә шулай итеп инде кешелеккә танытып тора. Тормышын шушы кадәр э, шушы рәвешле афишалау турында нинди фикерләр бар микән? Болай кылану акыл кысаларына сыя микән? Шулай шулар турында кайбер фикерләрне инде бүген китереп китәсе килә иде. Чөнки менә бу әйбер күрәбез инде теге э, берәр репортаж караганда да, берәр нинди конференцияләр ниләр булса да, Кемдер чыгыш ясап басып тора, кем шунда ук президиумда утырган кешеләр, хәтта инде түрәләр булсын, президентлар булсын, алар инде шушы үзләренең э, сурәтләрен төшереп, э, селфи дип әйтәләр бит инде, шушыны инде инстаграмнарга, шушындай әйберләргә куялар. Менә болар турында нәрсә әйтәләр микән? Иң беренче чиратта инде гадәттәгечә Коръән һәм сөннәткә э, мөрәҗәгать итмибез. Менә шушы дөньяви психологларның бу турыда фикерләрен, бер-ике фикерен генә китереп китәсе килә, чөнки аларның фикерләре дә шулай ук инде дөрес, э, кызыклы. Мисал өчен, э, гаилә психологы Анна Арутюнян дигән бер кеше әйтә, селфилар ясап ди, ягъни үз-үзеңне фотога төшереп, аны социаль челтәрләргә кую турында Э, ул болай дип әйтә. Һәр адымын фотоларын, э, һәр адымының фотоларын челтәрләргә куючылар э, эксгибиционистларга якыннар ди. Мондый кешеләр җәмәгать урыннарында үзләрен кешеләргә ялангач көе күрсәтәләр. Бөтен адымын социаль челтәрләргә куючы кеше бу гамәленә бәйләнә. Мондый бәйлелекнең ахыры начар тәмамланырга мөмкин. Кешеләр үзләрен башкалар белән чагыштыра башлыйлар һәм үзләрен кешеләр кирәк кадәр яратмый дип уйлап депрессия хәленә үк барып җитәләр ди. Бервакыт бер яшь ана бала тапканнан соң үзенең фотосын төшереп куя һәм инде комплиментлар көтә. Э, ләкин инде анда комментарийлар бит инде бар. Комментарийларда симез сыер дип атагач, аны ул үз-үзенә кул сала ди. Психикасы тотрыксыз булучыларга социаль челтәрләрдә утыруны чикләргә кирәк дигән фикерне әйтәләр психологлар. Икенче бер психолог менә шул кешеләрнең шул кадәр бөтен адымын инде э, интернетка куючы кешеләр турында э, кайбер сәбәпләрен әйтеп китә. Беренчесен әйтә ул. Сезгә ди дусларча аралашу җитмидер. Яисә сезнең бөтенләй чын дуслар юк, шуның нәтиҗәсе, шуның нәтиҗәсендә сезгә игътибар кими ди. Икенче фикер, икенче сәбәп, аралашу җитмәү сәбәпле сезнең якынлар, яңалыкларыгызны, шатлыкларыгызны, уй-кичерешләрегезне берәрсе белән бүлешәсегез килә. Өченчесен әйтә, сез башкалар сезгә көнләшеп каравын телисез. Шуңа күрә дә сез иң яхшы сурәтләрегезне интернетка куясыз. Карагыз, минем нинди яңа кыйммәтле машина дип әйтергә телисез, яхшы фатирым дип әйтергә телисез ди. Сез дусларыгызның фикеренә бик бәйле, алар нәрсә әйтер микән дип уйлыйсыз. Мактый калсалар, бу сезне канатландыра һәм бу сезгә бик ошый ди. Бу инде әйтеп китәбез, бу дөньяви галимнәрнең фикерләре. Һәм инде Чынлап та бүгенгесе көндә беләбез инде, тере аралашу кимеде, бөтен кеше үз-үзенә бикләнде, үз-үзе эчендә генә яшәп э, ята. Хәтта инде без бүгенге көндә аны инде мөселманнар арасында да соңгы елларда сизә башладык. Тормышын э, социаль челтәрләргә афишалау турында гыйлем әһелләренең фикерләре дә төрле. Мисал өчен, кайберсе э, гомумән фотога төшергә ярамый дип әйтә һәм бу фикердә Согуд Гарәбстаны галимнәрен әйтеп китергә кирәк. Алар инде Э, шушы фикерне алга э, сөрәләр. Кайбер фикерләрне әйтәләр, э, үз-үзеннән үзеннән үзе ди фотога төшү тыелмаган ди, ләкин бу әйберләрне нинди максат белән эшләсә, шуңа күрә әҗере булыр дигән фикергә әйләнеп кайталар ди. Шулай ук инде хәзер хәзер кешеләр кылган изгелекләрен бик нык афишалый башладылар. Фаш итәләр, киң җәмәгатьчелеккә күрсәтәләр. Бер яктан яхшы инде, әлбәттә, дәгъват йөзеннән дип әйтсәк, ләкин икенче яклап караганда, менә шушы нәфел өстәмә гамәлләрне Аллаһ э, галимнәребез инде яшерен эшләргә кушты. Һәм инде кайберәүләрнең мәчеттә ничек намаз укыган, ничек Коръән укып утырганын, ничек хаҗ кылганын, ничек таваф кылганын, хәтта инде менә э, ел саен шушы корбан чалырга йөрибез, шушы корбанлыкларын эшкәртеп бирергә туры килә кайбер кешеләргә. Шушы корбанлык кырында инде үзләрен фотога төшереп торучылар да бар. Моны инде бик кызык ни инде бу, э, хәл дип әйтик инде. Бу гамәлләр миңа калса инде шушы мактануның чагылышыдыр. Мөселман инде әлбәттә бөтен гамәлләрен Аллаһ ризалыгы өчен генә башкарырга тиеш һәм инде безгә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм үзенең сахабәләрен шушыңа өйрәтте. Алардан инде галимнәребез шушы нәсихәтләрне алып бүгенге көнгә китереп җиткерделәр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтә, дөреслектә бөтен э, гамәлләр ниятенә карап кына бәяләнә дигән хәдисе бөтенебезгә дә таныш. Һәм инде шулай ук э, изге гамәлләр дигәндә без инде безнең беренче чиратта күз алдына хәйрия эшләре, мохтаҗларга садакалар өләшү кебек изге гамәлләр килеп баса. Аллаһ юлында аның өчен садакалар бирү иң дәрәҗәле эшләрнең берсе. Без инде аны аятлардан, хәдисләрдән беләбез. Болар өчен Аллаһ Тәгалә бик күп әҗер вәгъдә итә. Шушы садаканың э, садака ул вакыт буенча да бик тиз генә эшләнә. Мисал өчен, намаз укыр өчен э, фарыз намазларын булсын, вакыты керүен көтергә кирәк. Ураза тотыр өчен шулай ук тәүлекнең үтүе кирәк. Э, ягъни тәүлек буе тотабыз бит инде. Мәгәр инде менә бу садака кебек эшләрдә фәкыйрьләргә, э, мохтаҗларга ярдәм итүдә монда инде вакыт белән чикләнмәгән, бик тиз генә шушы гамәлне, изге гамәлне кылып, бик күп әҗер савап алырга мөмкин. Һәм инде э, ләкин динебездә менә шушы изге гамәлләрнең башкаларга булышуның э, үзенең әдәпләре дә бар. Моны безгә инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм аңлатып калдырды. Шулар исәбеннән шушыларны кешеләргә фаш итмәү, кешеләргә таратмау, аны яшерен кылу. Мисал өчен, Әбу Зәр аннан Аллаһ разый булсын, э, ул э, җиткерә. Мин, әй Аллаһ илчесе, нинди садака яхшырак дип сорадым. Ул әйтте, саллаллаһу алейһи вәсәлләм, яшерен рәвештә бирелгән садака һәм кешенең мохтаҗ хәлдә бирелгән садакасы ди. Ягъни, менә бу ике әйбер иң зур, иң саваплы эшләрнең берсе, ул үзең мохтаҗ булган хәлдә бирү, ягъни бу кеше инде үзенең мин-минлелеген арткарак күчерә һәм инде яшерен биргән садака, бу инде дан шөһрәттән инде үзен саклап кала, кешеләргә игълан итми. Мондый кешеләр инде фәкать Аллаһ ризалыгы өчен генә эшләгәнлегендә бернинди шик калмый, әлбәттә. Бу хадистән күренгәнчә, Аллаһ илчесе садаканы яшереп бирергә кушты. Чөнки бу изгелекне яшерен эшләү э, бирүче кешене риядан, ә алучы кешене кыен хәлдән инде э, саклый. Кыен хәлгә кыенсынудан кыенсынудан саклап кала, э, саклап кала. Яшерен садака турында Аллаһ Раббыбыз Бакара сүрәсендә әйтә: "Ин тубдус садакати фани'имма Ва ин тухфуха ва ту'туха аль-фукараа фахуа хайрул лакум ва юкаффиру анкум мин сайyiатикум валлаху бима та'малуна хабир ди. Бу аятның мәгънәләре Аллаһ Раббыбыз әйтә, әгәр садакаларыгызны эшкара бирсәгез, күрсәтеп бирсәгез, бик күркәм эштер. Әгәр садакаларыгызны фәкыйрьләргә яшереп бирсәгез, бигрәк тә яхшыдыр сезнең өчен. Ярлыкар Аллаһы Тәгалә садакагыз сәбәпле гөнаһларыгызны, Аллаһы Тәгалә сез кылган эшләрдән хәбәрдар дип Аллаһы Тәгалә безгә менә шу садака бирүнең әдәбен инде аңлатып бирде. Ягъни яшерен эшләнергә тиеш икәнлеген. Шулай ук инде Шушы изге гамәлләрнең яшерен эшләнүе Аллаһ Тәгаләнең нәфрәтен, ачуын баса шушы бәндәгә карата. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, яшерен бирелгән садака Раббыңның нәфрәт ачуын баса дип әйтте хәдисендә. Әнәс ибн Малик радияллаһу анһу җиткергәнчә, Аллаһ илчесе әйткән, Озын гына хадис инде. Ләммә халакаллаһул арда җәгәләт тамиду фахалакал җибала фаада биха алейха фастакаррат фааҗибатил малаикату мин шиддатил җибал ди. Аллаһ Тааля җирләрне халык кылгач, җир тотрыксыз булып селкенеп тора башлады ди. Һәм Аллаһ Тааля шушы җиргә тауларын урнаштырды һәм ул инде тынычлык тапты ди. Фәрештәләр шушы тауларның көченә гаҗәпләнделәр һәм Аллаһы Тәгаләдән сорадылар, Я Рабби, һәл мин халкика шәйун әшәдду минәл җибәл? Әй Раббыбыз, синең мәхлуклар арасында да э, мәхлуклар арасында таулардан көчлерәк әйбер бармы дип. Һәм инде Аллаһы Тәгалә әйтте, Нәам әл-хадиду дип. Әйе, ул ди э, тимер ди. Калу я Рабби, фәһәл мин халкика шәйун әшәдду минәл хадид? Кале нәам, ән-нару. Сорадылар янәдән, әй Раббыбыз, мәхлукларың арасында шушы тимердән дә көчлерәк әйбер бармы дип. Һәм фәрештә, э, һәм Аллаһ Раббыбыз җавап бирде, әйе, ул ут дип. Соңыннан янәдән сорадылар фәрештәләр, я Рабби, фәһәл мин халкика шәйун әшәдду минән-нар? Кале нәамил мау ди. Һәм э, шушы Уттан да көчлерәк әйбер бармы дип сорагач, Аллаһы Тәгалә әйтте, әйе, ул су дип. Ягъни күрәбез инде зур-зур тауларны тимердән эшләнгән кораллар яра. Шушы тимердән ниндидер бер э, инструмент ясар өчен, җайланма ясар өчен аны э, ут эретә. Утны сүндерер өчен су бар. Һәм инде Аллаһ Тәгалә э, әйтте ди, әйе, э, шушы уттан да көчлерәк әйбер ул су дип. Соңыннан фәрештәләр янәдән сорадылар, шушы э, уттан да, судан да көчлерәк әйбер бармы дигәч, Аллаһ Тәгалә әйтте, әйе, җил дип. Җил чынлап та инде суны кирәк инде юлга юнәлдереп җибәрә. Һәм инде янәдән сорадылар гаҗәпләнеп, Әй Раббыбыз, ди, синең шушы судан да, шушы җилдән дә көчлерәк әйберең бармы дигәч, Аллаһ Тәгалә әйтте, Нәам ибну Адама тасаддака бисадакатин бияминихи юхфиха мин шималихи ди. Әйе, менә шушы бөтен әйбергә караганда да көчлерәк зат ул адәм баласы ди. Ул садака биргәндә, уң кулы биргәндә, сул кулы күрмәүче бәндә ди. Ягъни бөтен менә шушы әйберләрдән дә инде көчлерәк мәхлук ул адәм баласы булып килеп чыкты. Һәм инде менә шушы э, бу хадистә Аллаһ Раббыбыз сәдаканы яшерен биргән кешенең көче турында әйтә. Чөнки мондый гамәлне кылыр өчен таулардан, тимердән, уттан, судан һәм җилдән дә ныграк көч кирәк. Чөнки болай гамәл кылыр өчен нәфсенең әмеренә каршы килеп, саранлыкны, шөһрәт теләген җиңеп, шайтанның шайтанны урынына кую турында сүз бара. Аллаһ Тәгалә мондый бәндәсен шушы алдан саналып киткән мәхлукларның зыяныннан да саклар ди. Э, ләкин инде беләбез ки, кайбер вакытта кайбер сәдакаларны инде э, күрсәтеп бирү зыян китерми. Монда инде шушы фарыз булган зәкәт турында сүз бара, аларны инде күрсәтеп бирүнең зыяны юк дип әйтәләр, хәтта яхшырак дигән дә фикер бар. Ә инде нәфил садакаларын яшерен бирү хәерлерәк. Без инде менә шушы социаль челтәрләрдә кешеләрнең үзләренең бөтен тормышын фаш итү турында сөйли башлаган идек. Аның тагын бер начар ягы бар, шуңа әйләнеп кайтабыз. Социаль челтәрләрдә чит ир белән э, хатын-кызлар инде аралашуы бүгенге көндә инде күзәтелә торган хәл. Бу шулай ук инде кешене фетнәләндерергә мөмкин, ярамаган әйберләргә кереп китергә мөмкин. Һәм әлбәттә, кеше менә шундый шикле әйберләрдән, мөселман кеше шикле әйберләрдән инде сакланырга тиеш. Һәм шушы хөтбәнең азагында нәтиҗә ясап шуны әйтергә кирәк. Әлбәттә, инде заманча технологияләрнең алга китүе бик яхшы күренеш бер яклап. Алар безнең тормышыбызны җиңеләйтә. Безнең инде хәзер э, күптән инде керләребезне дә үзебез юмыйбыз. Э, гади генә гаиләләрдә дә, бик бай булмаган гаиләләрдә дә кер юу э, ниләре дә, машиналары да утыра. Э, инде күптән инде без куллар белән хатлар язмыйбыз. Э, куллар белән китаплар да язмый берәү дә, бөтенесе компьютерда алып барыла. Аны инде күбәйтеп була, тиражлап була. Ул яклап, әлбәттә, ул җайлы. тормышны бер яктан бик нык җиңеләйтә. Ә, кемнең аны ничек куллануы кешенең инде үзеннән тора. Менә шушы бер мисал гына китерергә була. Сабыйга пычак бирсәң, ул үзен кисергә мөмкин, ә зур кеше аның белән ипи кисеп файда алу очрагын мисал итеп китерергә булыр иде. Әлбәттә, бөтен әйберләрнең э, бөтен якларын Аллаһ Раббыбыз гына белә, чөнки ул э, яшерен әйберләрне белүче, ул хикмәт иясе. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ныклы иман, тәүфик, хидәят, истикамәт бирсен. Шушы безгә бирелгән нигъмәтләрен дөрес итеп кулланырга һәм аның рәхмәтенә ирешергә Раббыбыз Аллаһ безгә тәүфик бирсен. Аллаһ Раббыбыз гөнаһ хаталарыбызны гафу итсен, кичерсен һәм ахыр урыннарыбызны җәннәтләрдә кылсын. Ва акулу каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум ва лисаири җамаатил муслимин иннаху хуал гафурур рахим. Самиуд дуа.